күтәргән вакыйгасы якынлаша. Тагын да купшырак, тагын да затлырак, тагын да масштаблырак. Ул көн елга бер була. 22-нче халыкара татар җыры фестивале. Шикләр юк. 18 декабрь. Казан Экспо. Билетлар kassir.ru сайтында. Яшь чикләве 6+. Xayrli kech, Qozon, isənmi Unix, isənmisiz hürmetli tamaşaçılar? Nihayet isenmisiz? Bu жерде alkışlar mena qarıqda qalsa күчлерәк булырга тиеш иде, чөнки бу концерт башы һәм ни кадәр күчлерәк кул алкышлары бирәсез, шуны кадәр күңеллерәк үтәчәк бүгенге концертыбыз. Исәнмесез, Алмаз әфәнде? İsenmisiz tağında zorrak layıkka efendi, Ayvaz efendi, isenmisiz layık kişi bizne? Uz Алмаз, Dumbartına belki onda sizləşüyüzgə tağı da жиңелерәк булыр. Алмаз әфәнде, siz менә түбәндәге төшенчә белән килешәсезме? Ya güzel Ayvaz, әйтеп карагыз. Концертны матур итеп, шәп итеп башлап җибәрә ул инде ярты эшләнгән дигән сүз. Әлбәттә килешәм һәм ишеткәнем дә бар. Әмма безнең очракта концертны ничек итеп башларга кирәк? Минем очракта гадәттә Unix концерт залында менә шушындый матур концерт башланганда янымда озын, төз гәүдәле шибәр Гөлназ Сафарова басып тора иде. Һәм ул минем янда басып тора инде ярты эшләнгән дигәнне аңлата. Бүген карап торам котышкыч киресенчә. Мин сезнең кайгыгызны аңлыйм, Айваз, үзегез кебек. Менә минемчә, концертны халык яраткан җырчыдан башларга кирәк. Сез бик дөрес әйтәсез һәм игътибар итегез. Хәзер без халык яраткан җырчыны менә хәзер үк игълан итмәсәк, ул үзе сәхнәгә сикереп чыгачак. Мөнир Рахмаев, Каршы алабыз, Мөнир Рахмаев. Менә бит. Беренче җырлыйм Дутайда кышлый алкышлап аламы дуслар? Китте! Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шалы дәртә яшьлегемне һич бәрәсем килми. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Алкышлап аламы дуслар? Unix! Узып барган яшьлегемне ничек күп тотарга? Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Мин әле яшь, утылмаган,
bir rəxət dostlar bulğanda Əmin əli yaş, orta tutulmağam Ləkin 30-ğa yırıb qalmağam Hiç də bir şılmayım, 60 olsa da Yaşa bir rəxət dostlar bulğanda Hiç də bir şılmayım, 60 olsa da Yaşa bir rəxət dostlar bulğanda Yaşa bir rəxət dostlar bulğanda Yaşa bir rəxət dostlar bulğanıda Yigitler rahmet bir Her kişi sen misiniz? Kışla oluşar damırga değneğiz gülerek. Başlandı. Gittik Kalkat'a. Doğan gün. Güzelliğimiz. 12 sayıdayız güçlerek. Bir geleşip jürliyimiz hem beyimiz oturuş orada gittik. Kızlar. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın Dileklerinin beylemin, doğan günün beyremin Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Yaxtı hiç günelinde, beyrem doğan gününde Dost doğan yakınların, kutluy seni ul günde Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Şadlanıp yaşa elle, yaşanda yaşla elle Jırla biyip köngül aşık, köngülün şun demelle Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Bayanda bulan hizmata. Kütüplerle ağlasın, şoplanıplar ağlasın Dileklerinin beylemin, doğan günün beyremin Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Nasip olsun, bəxtli güləşəklər Bəxtli güləşəklər Көптен түгіл үзінің туған күнін белгілеп өтуші Мөнир Рахмаев. Картая Мөнир, картая. Сілкінулер әзірек хәзір. 30 тула все-таки. Нормально әлі. Ну, бабайлар пиджагы инде теге бәрібір олық айта. Менің бабайна шынды пиджага бар, Мөнир. Бұл қайбат пиджак. Біздегі қайбатырақ Мөнир. 12 кішті шоттан бар қылады, әйдек. Мөнир Рахмаев! Көбірек еді, көбірек, жалты үстіне, көбірек! Мөнир, ашып қалсаң да ола, 12 қаршындағы машинаңны бәрбір қолған машинары қоплап қойған енді сенің. Бик зор рахмет. Тұтып тұрыңыз әлі шында, үйгіріп шықпасын. Құлынан тұтыңыз, құлынан ләктіріңіз әйбәтліп. Шапта. Айвас, менә шундый уй килде бит әле. Аңа карата сезнең фикерегезне ишетергә иде. Башта сезнең уйыгызны ишетәсе иде, Алмаз әфәнде. Әйтәм бит әнә. Тәк,
Тәки йөгереп чыкты. Мөнир Рахмаев. Біздің бүтін күшлі подводкаларны бұзып бітірді Мөнир. Әйттім, концерт башында шығармаға шыны деп. Менер миңа калса аны мавзолейга бикләп куйсалар шулай йөгереп чыгачак. Кызыл мәйданга. Минем фикергә әйләнеп кайтык Айбас. Мәсәлән, бу концертта яңгыраган җырларны төрле максатларда кулланып була. Әйтик. Мәсәлән, страховка бетеп, машинаны страховать итәргә алып баручы кеше аварияга эләккәч, Ринат Гыйльхановның "Син елама" дигән җыры белән тынычландырып була. Менә шулай. Була әлбәттә. Ә менә мәсәлән, синхрофазотрон лекциясендә беренче студент кызы профессор артыннан өлгерми икән язып барырга. Регина Тимербулатованың "Кабатла" дигән җырын кулланып була миңа калса. Әйе, менә полиция бүлегендә ориентировка буенча туры килүче 4-5 кеше шымлы арасыннан урлаган телефон хуҗасы "Син бит ул" дигән җыр белән тертер иде Илназ Гарипов ярдәмендә әлбәттә. Ә менә Ләйсән Гимаева үзенең җырларын үзе куллана башлаган. Ничек итеп? Бер көнне кибеткә чыгырга ялкауланып ятканда, Булатның эчәсе килеп киткән, су эчәсе килеп киткән. Ләйсән алган да краннан бер стакан су агызып, "Мә эч яшьлегем чишмәләре" дип әйтә ди. Достар, сез аңлагансыздар, хәзер сәхнәгә чакыручы артисткабызның исеме Ләйсән Гимаева. Каршы алабыз. Хәйле кич Казан. Manglı şişme uyana giş Gölü bakşasını yıgırıp çıgan Hem mağlana uğrenmeyiş Yaşagım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Avdalarımın ellerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Yaşagım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Avdalarımın ellerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Rahadanıp kuşulup jırra oturağız. Gittik birgelep. Seni bulu tahir Bulam zıhrer İkevleşip işer bizmin şişmelerin Gündüzüm kiş Yaşagım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Avdalarımın ellerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Yaşagım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Avdalarımın ellerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Кадерле тамашачылар, шушы җырым белән, шушы залда утырган барлык әниләрне иртәгә була сәннәр көне белән тәбрик итәсе килә. Исәнлектә, саулыкта, бәхетле озын гомерләрдә балаларыгызның игелеген күреп, бәхеттә яшәргә ятсын. Әйдәгез әле, барыбыз да котлыйк әле. Su yolları iskə düşər Həzir indi bizinin ular Ғашиq bulub mağlana giş Şulay bit. Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Avdalarımın ellerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Tamam rahat birgə. Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında
Рахмет. Әллә юригенә микән, нигәле син җанашым? Ятыларга күз алмады, үпкәләгән буласың. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанашым, җанашым, җанкаем син минем. Җанашым, җанкаем син минем. Сине генә бит син кояшым, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанашым, җанашым. Җанашым. Йолдызларның исәбе юк, кояш ул бер генә. Рәхмәт яусын булганыңа, үзлек сөюләреңә. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанашым. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмени һу, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Эй җанашым, бетте. Җанашым. Җанашым. Ләйсән Гимаева. Гимаева Ләйсән. Бик зур рәхмәт. Күрәме, халыкның күңеле ничек күтәрелеп китте. Ләйсәнне күргәч. Кояш турында җыр җырлагач бигрәк тә. Ләкин Ләйсән менә шушындый концертларда катнашканда, җырлаганда ял итәм дигәнен беләсеңме син? Нәрсәдән ял итә? Булаттан ял итә әлбәттә. Айбас, менә сез Рамил Айметдинов дигән җырчы белән танышмы ул? Якыннан таныш түгел, ләкин мин аның турыда бер серле генә тарих беләм. Ягъзәле сөйләп китегез әле шушы серле тарихны. Кичкенә вакытта Рамилне айда яшәүче инопланетяниннар урлаган. Һәм фамилиясе дә шуңа күрә Айметдинов икән. Айга менгән янәсе. Айбас, минемчә бу фантастика. Ике депутат метрода очраша. Менә бу фантастика. Нәрсә дөрес. Дуслар, каршы алыгыз Рамил Айметдинов. Көчле алгышлар. Хәерле кич, дуслар. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына.
Küten sarığı böten Kilşirken Saklayık gönülde Hımirge Şın yarattu degen saf hisni Canımdan artık Kürem kadirlim Üzülüp siyem Yaratam sine Yaratam Ölüp sine salnam irken Hallerimne sin bilsen iken Jırlarıma isimine Kuşam kişen irten Süyün ağzımны sina irken Büle giten Saklık gönülde Gımirge Şın yarattu degen saf hisni Canımdan artık Kürem kadirlim Üzülüp siyem Yaratam sine Yaratam Ұшырашулар яқын айта Бұл егерген біз хамман бірге Мәхәббәтнең илләреңдә Бірге ғымырге Сине яратам, үзіліп сөйем Бәхтім дием Саклык күңелдә Гымырге Шын ярату деген сaf hisni Canımdan artık Kürem kadirlim Üzülüp siyem Yaratam sine Yaratam Рамил Аймеддинов. Рахмет, Рамил. Айваз, мен айтам, бұл еш артистларына айтайым. Яңа yüzлер, халық мұны біліп те бітірмей. Кімсің сахнада жырлый, басып тұра деп. Кім айта бет алмас? Сен әлі өзіңді бет шушы Уникс концерттар залында бірінші тапқыр шушынды зур концертны алып барасың. Сен бет әлі өзіңді міне шушы галстуын кебек еш қияр, қиярды ерге тілейләмей. Баклажан. Бәлки, баклажандыр. Шоқыр әйді міне шушы еш алып барышы боларақ, сен де міне шушы шираттағы еш жершімізні иғлам етіп қара әлі. Ярый ма, Айваз әфенді? Әлбәтті. Демек, халық зәзір ме? Зір болса алқышлар керек, достар. Уникс концертлар залында қаршалығыз Қабатла деп аталған жыры білән Регина Тимирбулатова. Әне өзі. Xeyli kiş Qazan! Birgelep jırlıyız gittik! Sen bulganda jırlı көңілкәйін сағынамын Өзің кетуге нелер жетейкен Бұл дүнияда яратышып ғымыр етуге Сені яратқанға еңдерімді қанатлар Қанатлар, қанатлар Яратам дейіп ұшады Насый қабатла Қабатла, қабатла Сені яратқанға еңдерімді қанатлар Қанатлар, қанатлар Яратам дейіп ұшады Насый қабатла
Регина Тимирбулатова. Рахмет, Qozon! Rahmat Regina! Konsert oldandan Regina'nın kulmagan ko'rgach, birinchi retga irlarni o'tirtmadik, в общем. Lekin baribir ko'rasizmi, bir ikki shustriya kelib o'tirgan hali. Ey. Mana miyiqlari tirpaygan abi ko'rasizmi nechik? O'tirib boyadan beri qarab. Aybas, aytigiz hali, amra bu turmushda kimlarga qiyinroq ekan? Irlargami, alla xotin-qizlargami? Albatta, yashavi qiyinroq erlarga, xotin-qizlar orqasida. Amina Rinas'ın jig'ina kelganda ismini shula bit, bek jingil yashavi. Almasa siz mana "Men yaratam seni turmush" deb atalgan onun bu jirining tarixini bilasizmi? Narsalar eshitganim bor, lekin tugalib bilmayman. Siylab berigiz. Dürüstünü aytganda Rinas bu jirining o'zi avtori. Ham tarixi mana bulayroq. U zamonlarda hali Turkiya bilan Misr yobiq bo'lganlikdan, biroz oqshasi bo'lgan ham kredit adabiyat etgan kishilarga boshqa yo'llarni izlarga to'g'ri kelgan. Rinas tal vaqtda albatta Sholli yigiti bo'laroq, u vaqtda Shollining Kamaz zavodi eshik oldida o'rnashgan bir turagentstvoga kelib, Shumlig'ini. bir yerga meni jibara olmasmi ekan deb putyovka izlay boshlaganlar. Sotib olgan putyovkani ketgan samolyot bilan ham Tın okeanda o'rnashgan Fiji deb ataluvchi bir o'trovga meni parashut bilan tushirib jiberganlar. Boshda borsida ideal borgan. Qum, quyosh, dengiz. Lekin Rinas birozgina orib ketgan ham yuqlarga yotgan. Endi uyqusidan uyanganda Rinasni aborigenlar zo'rgina qozonda bulg'atib yotalar ekan. Mana shu vaqtda tug'anda endi haliga jir. Men yaratam seni turmush. Aybas, ondan narsa bo'lgansan, ondan. Barısında oңышlıdır indi ko'rasan, chunki ulusi bugun birida ham eng muhimi bor yerida isen sog'. Bunisi shotlandira do'stlar. Qarshi olaylik hali. Rinas Ahmatov. Sholli yigiti. Men yaratam seni turmush. Bu dunyoni yenglar ishi. Tınğısız jon bergan ishi. Tınğısız jon bergan ishi. Shul jonimni yuritirgan salamat tan bergan ishi. Tınğısız jon bergan ishi. Tınğısız jon bergan ishi. Shul jonimni yuritirgan salamat tan bergan ishi. Men yaratam seni turmush. Oyas ko'gin ko'rarga deb mang'ay ko'zi bergan ishim. Mang'ay ko'zi bergan ishim. Motorliqni toyarga deb ko'ngil ko'zim bergan ishim. Mang'ay ko'zi bergan ishim. Mang'ay ko'zi bergan ishim. Motorliqni toyarga deb ko'ngil ko'zim bergan ishim. Men yaratam seni turmush. Seni shoshib yaratirgan suyuq hisi bergan ishim. Suyuq hisi bergan ishim. Shu hislarini tazginlarga aql kishin bergan ishim. Suyuq hisi bergan ishim. Suyuq hisi bergan ishim. Shu hislarini tazginlarga aql kishin bergan ishim.
yarattım seni turmuş Min yarattım seni turmuş Var hislerini birge şayıp Yaşav kışı birgen işin Yaşav kışı birgen işin Elbette endi hamma barchamizga da turmushni yaratib yasharga yazsin. Amin. Renaz Ahmatov. Bekzor rahmat. Altın Bars premiyasi egasi Rinaz Ahmatov. Amına bit İlşat Safin da uzgan yılını özünün birinci altın barsın aldı. Bana bilgili bulunca Tatar Jüri Festivalinde hit paradlarda birinci urununu algan kişiler gene katnaşa. Hit paradda birincilikne elbette SMS'la yardımında bilgililer. Hem bilasizmi Almaz Efendi, köpten tugul İlşat, şu iş bilen beyli bir kırın işte tutulgan. Kukmara rayonlarının avullarında İlşat bilgili bizning Kukmara yigiti her bir yurtqa kirib jirshi yigitkay zgushonka taratib bergan. Hem elbette indi rahmat üçün tugul bir bankını bir SMS alıştırgan. Hem bu yılda şulay etib Tatar jırında jingesi kiledi yigitni. Qarşı alığız sahnebizde İlşat Safin. Selam kazançı hallerine. Hey! Geceler gitti dağın Yaktı yıldız köklerde Şol yıldızlar arasında Ezdim seni kişilerde Şol yıldızlar arasında Tapsam seni eğer de Üzüp olur idim lakin Boyum gitmez kişilerde Oş yanıma Kona kulama Seni benim göz nuru Gökteki yakıtı yıldızım Oş yanıma Kona kulama Seni benim göz nuru Gökteki yakıtı yıldızım Musibetin köklerden Balkatıyı elleşir Sen bilmi soylağanı yoluduz Seni gayda sırleşir Şeynin jılık işini desin Bik yoktu balıkıyısın Sizesin mi hislerimini Sen adigan tatılısın Oş yanıma Kona kulama Seni benim göz nuru Gökteki yakıtı yıldızım Oş yanıma Kona kulama Seni benim göz nuru Gökteki yakıtı yıldızım Geceler gitti dağın Yaktı yıldız köklerde Şol yıldızlar arasında Ezdim seni kişilerde Şol yıldızlar arasında Tapsam seni eğer de Üzüp alır idim lakin Boyum gitmez kişilerde Oş yanıma Kona kulama Seni benim göz nuru Gökteki yakıtı yıldızım Oş yanıma Kona kulama
kızı. İlşat Safi. İlşat Safi. Үш яныма кул кулыма деп шырлый. Нинди булырга тиеш икәнсең ул кыз менә кулына кунарлык булгач. Bilmeyim, öyle köpten tüveli kız tapkan indi, bütün internette söyleyler şunun turunda. Без әлеге минутларда интернетта түгел, тамашачыларга безнең спонсорлар турында бик тә кирәкле мәгълүматны сөйләп узыйк әле. Сүзебез әлбәттә спонсорлар турында. Бабушкины рецепты компаниясыннан чынлап та әбиләр киңәшен тотып, Татарстанда җитештерелгән шәйләрне тәкъдим итәбез. Тәнгә сихәт, җанга шифа, күңелгә дәрт бирә торган безнең шәйләр. Яраткан шәһәребез кибетләрендә бабушкины рецепты шәйләрен сатып алыгыз. Бер алкыш таба алыгыз әле җәмәгать. Alkışlar dostlar. Шәй içкән кебек булып китсен әле. Devam etemiz Intertat portalı. Kızıklı haberler, barısı da bir saytta. O жердә дә алкышлар кирәк. Татар радиосы милли радиостанциялар шелтәре. Татарча сөйләүче радиослар арасында беренче урында тора. 24 сәгать дәвамында популяр җырлар, популяр алып барышлар һәм әлбәттә инде яхшы кәеф. Татар радиосы яхшы кәеф бездән башлана. Dostlar, katır alkışlar Tatar Radyosu turuna söz bara. TMTV, Tatar Müzikal Telekanalı. En yoktu, en sıfatlı bütün Tatar istradasını күрсәтүче Шәп канал TMTV. Беләсезме, нигә сине күрсәтмиләр TMTV-дә, Алмаз? Нигә әйтәле шуны? Нигә мине күрсәтмиләр? Чөнки син телевизорга сыймыйсың. Шуңа күрә күрсәтмиләр. Без чираттагы, күрдеңме, шатланалар. Каршы алабыз. Сәхнәдә Закир Шахбан. Katır alkışlar dostlar. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Hayırlı kеш iseniz kaderli Kazanlılar hem Kazan kulakları. Kompozitör Züfer Haridinus'un Harras Ayup şiirine icat etilgen. 21 yıl başkarılatırgan. Kayda sin garmon degan jabın talarız. Sağınıp seni Tuzlarda payda İkiye bir gönül Üzüle üzek Yaşlık sırdaşım Garmundan başka Yazmışlar yazgan Açık sağışını taratır idi Sinen tavışın nikmâkide ayrıldı yollar Koydasın garmın, koydasın garmın
tınmansın yarımın aylı kişlerde tınmasın yarımın kavuşsun parlar kavuşsun yarlar oyda sin yarımın oyda sin yarımın oyda sin yarımın oyda sin yarımın Rahmet. Hürmetli тамашачылар, шын көңілден бик зор рахмет. Менә шушы популяр хитлар проектында катнашуыма, сезнең белән очрашуыма бик шатмын. Тагын бер бик яратып башкара торган җырларның берсен тәкъдим итәсем килә. Автор башкаручы Ринат Рахматуллин иҗат иткән җыр "Ташлап китмә" дип атала. Benim yüreğimden niye sinanı yılatasın? Gözlerime yaşlar doldu nişik sinanı anlatasın. Izlerimni karlar kumdu unutkansındır deysin meller. Salkın jilinin küçü çitimiz Məhəbbətimdi sündürürgə Jırlıyız birgə ruslar Taşlap gitməsin Kaldırma beni Yalğızım Var bir kiremin Yaşayalım Yine bir uzim Taşlap gitməsin Kaldırma beni Yalğızım Var bir kiremin Yaşayalım Yine bir uzim Göz aldımdan gitmeyi beni Senin mağlı qaraşlarım Seni izlep köpme yürüdüm Yollarda da men adaşmadım Gelir əli bir matur gün Qabat əli biz kavuşuruz Salqın kışlar Artta kalır Biz ikev birge kalırız Şırlımız birge kızlar Taşlap gitmesin Kaldırma beni Yalğızım Var bir kiremin Yaşayalım Yine bir uzim Taşlap gitmesin Kaldırma beni Yalğızım Var bir kiremin Yaşayalım Yine bir uzim
hürmetli Kazan tamaşaçısı. Sizni yaratып, sizge en izgi tilekler tilep, her biringizge gaile tınışlığı, sağlık, selametlik tilep. Tataristan'ın at kazanan artisti, sizni yaratışı, jırışı hem muzikant, Zakir Şahban benim isimim. Jırlıyız birge. Hil, taşlap gitmesin, kaldırma beni, yalgızım. Köp, bar beklemin, yaşayalım. Beni bir üstem, işitmeyim dostlar. Hil, taşlap gitmesin, kaldırma beni, yalgızım. Köp, bar beklemin, yaşayalım. Beni bir üstem, taşlap gitmesin, kaldırma beni, yalgızım. Var beklemin, yaşayalım. Beni bir üstem, yok. Татарстанның ат казанган артисты, жыршы музыкант Закир Шахбан. Zakir abi jırını özü bitirip, все deyip, atı toxtamaydı muzikası. Менә, күрәсең, менә кая моң, менә кая энергия. Менә кебек сикерергә дә кирәк хәттәки. Zakir Şahban! Ayvaz. Mene Amerika'daki saylovlar turunda biz söyleştik ansayımı. Mene siz özünüz saylovlar артынан күзәтеп бардыгыз mı? Әлбәттә, әлбәттә, миңа калса, залдагы кешеләрнең берсе дә Дональд Трампның җиңмәгәнен белми калмаганнардыр. İyi. Demek ştatlarda barısı da Donald Trump için saylaganlar. Әлбәттә, барысы да Аляскадан кала. Alaska нәрсә? Аляска Путинны сайлаган. Kızık. Ayvaz. Mene күз алдыгызга китерегез әле. Mene яңа президент ничегрәк икән ул, а? Минемчә, безнең илдә яшәгән кеше мондый уйны бер дә уйлый алмый. Һәм әле бик күп еллар мондый уй аның башына да килмәячәк. Demek hislənməsək də була, шулай бит. Әйе, менә чираттагы җырчыга хисләнсә, бик тә килешәчәк. Алина Даутова, каршы алыйк, дуслар. Сәлемсез, хәерле кич, Казан. Исеті җилләр, болытларны ярып, узды көннәр, гомер юлын чабып, килде сөю, йөрәгемне кагып, мин яшимен бәхетемне табып. Сүндермәскә тырышып тудын сирдә, өмет һәр чак яшәтә. Вакыт җиткәч кенә, әгәр йөрәк барыннан да ни дә булса артык теләсә. Яуды яңгыр, яшеннәрдән ярып, үтте давыл, борчуларны куып, көтә күңел, сабырлыгын җыеп, синең йөрәк җылылыгын тоеп. Сүндермәскә тырышып тудын сирдә, өмет теләк һәр чак яшәтә. Шынга шауйлар вакыт җиткәч кенә, әгәр йөрәк барыннан да ни дә булса артык теләсә. Сүндермәскә тырышып тудын сирдә, яшәтә. Шынга шауйлар вакыт җиткәч кенә, әгәр йөрәк барыннан да ни дә булса артык теләсә.
günler ömür yolunu şabıp hilede suyuz yüreğimini bağıp min yaşımını bəxtimini tabıp sündürmezge duruşunu tuğdunu seni de ümitliyle karışık yaşadı şılgar şavıylar vakit jit yaşkına eğer yürek barılanda nide bulsa artık dilesen sündürmezge duruşunu tuğdunu seni de ümitliyle karışık yaşadı şılgar şavıylar vakit jit yaşkına eğer yürek barılanda nide bulsa artık dilesen eğer yürek barılanda nide bulsa artık dilesen hoppa Быйылгы татар жыры номинанты Алина Даутова. рахмат бисыр Mine Alina. Kabul etib al. рахмат сабыйым бисыр Bilasizmi neni sheshaklari? рахмат достар Bilasizmi neni sheshaklari bu? Indi. Zalda o'tirgan bir abzining qizi bu. Hozir qiz orqaligini jibara sheshakni. Barib qaytdi. Alina Davutova. Bek rahmat ham shunday kuchli alqishlar bilan mana shu tirishib o'ynavchi yigitlarga bir alqishlab olaylik hali. Barsmedia instrumental ansambli. Mana qarab turam. Yigitlar bek do'st kollektiv, begrakda gitarist, bas gitarist, klavishnik ham barabanchik, bayanshini yaratmaylar quvib tushirganlar. O'zlari deb turgan o'trovga. Bayanshi ostag'ini bosib tura. Alqishlar Barsmedia instrumental ansambli. Ayvaz. Mana hozir sig'inshaq jыршы turunda ko'p aytildi endi. Ko'p shayartlar aning turida. Yanasi ol Instagram qurti. Denesi ol uylana olmay intiga. Bitti shoirar ayber bitti. Instagramdan chiqib ketganmanlar. Yo'q. Alla menga qaraganda mendan ertaroq uylanganmi? Yo'q. Hamdan bir qabat yo'q. Yo'q. Salovat Fatg'iddinovning yo'q jirna bekshab podvodka bo'lar edi bu, yemi. Lekin ko'rasan mana Salovat degash zaldag'larning ko'zlari yonib ketdi. Shunda o'q. Salovat deb shildayda boshladilar. Lekin shoqlanlarga erta jamoat Salovat aliga shaqmay. O'zin chaqirmaymiz. Lekin Salovat bilan bir munchaga yuritilgan jыршыны chaqiramiz. Qarshi olamiz o'zin. Birida Ilnoz Garipov. Xayrli ish qozon. Oylab uyaminmasın bu diye Başlar eğlenirlik bəxtdə Elde yar jirdə seyu barışul İki bizdi bar itken Sin bidul saldırıp bilgen yarem Sin bidul qabatlama sirke yazem Sin bidul ömür gedib yaratqan Sin bidul birden bir eminim jandım Sin bidul saldırıp bilgen yarem Sin bidul qabatlama sirke yazem Sin bidul ömür gedib yaratqan Sin bidul birden bir eminim jandım Vay rahmet Ferişteler itip kureminde Allah olmum senden kuzları Bulgan üşündi kuzime gene Ak bakıtlar bilen tüler men Sin bidul saldırıp gelgen yarem Sin bidul qabatlama sirke yazem Sin bidul ömür gedib yaratqan Sin bidul birden bir eminim janım Sin bidul saldırıp gelgen yarem Sin bidul
Кабатламас ирке язым Сен бит ул Өмірге деп яратқаным Сен бит ул Бірден бірі менің жаным Вәгдәләрне бір тегенә кадәр Күңелләргә төреп сакларбыз Ни күрсәк тә куллар кулда калым Ахыргача бергә атларбыз Син бит ул саңдырып килгән ярым Син бит ул кабатламас иркә язым Син бит ул өміргә дип яратканым Сен бит ул, бірден бірі менің жаным Сен бит ул, саңдырып келген ярым Сен бит ул, қабатламас ерке язым Сен бит ул, өмірге деп яратқаным Сен бит ул, бірден бірі менің жаным Алқышларыңыз Илназ Гарипов. Илназ Гарипов. Айбас, Илназны бір күнні кибетте көрдім әлі. Қашан, нешек? Билизні алып ята иде. Дұрысын әйткенде, бұл киемні бит ул мақсус сатып алған. Нәрсеге? Теге РКБ-дағы яш медсестра янына доктор болып кіріп иреди мақсус. Охрана янынан кіріп ите. Демек, Айбас, әйтігіз әлі, міне Россияда нинди ең зор проблема, нинди ол? Ришвет, әлбәттә ең зор проблема ришвет. Әлі іштің ме көптен түгел Россияда бір министрны тұтқандар. Ояныш хәл. Ялгышмасам, Россияда бірінші тапқыр деп бұл хәл. Әйді бітірегіз, тұтылуы бірінші тапқыр. Дұрысын әйткенде, хөкүмәттә бір кіші покемон ойынын бекте ойнап қарысы келген, ләкин Россияда бұл ойын болмау сәбәпле шындай прототип ойлап тапқандар. Демек, хөкүмәттә ең сирәк покемонны тұтқандар. Һәм бұл ойын бик уңышлы һәм файдалы диләр белгечләр. Чөнки безнең илдә андый покемоннар бихисап, табып бетермәслек. Һәм тотып бетермәслек дуслар. Инде бездә менә шундый матур покемон дип әйтеп булмый, покемончикны тоттык. Матур җырларын безгә әлеге кызыбыз бүләк итәр. Каршы алыгыз. Лилия Хаснулова. Хәерле кич, исәнме Казан? Мәхәббәтнең күзе кайшагында тулы бәхетеңнән нур шешә яраттың дип тапкан тиң ярына күзләр аша йөрәгем дәшә. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын бер ишетте йөрәк авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын бер ишетте йөрәк авазын яраттырсын үзе яратып. Опа! Мәхәббәтнең күзе төрле була, аерылганда сагышның сара син чылатма. Аны күз яшенә вакытларда сөйсен алам. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын бер ишетте йөрәк авазын яраттырсын үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып шын хисләргә бары юл тапсын
рәхмәт. Лилия Хаснулова. Әйтеп бетерегез, Коммунистлар партиясының яшь әгъзасы Лилия Хаснулова. Ғафу итегез. Қаршы алабыз Вадим Захаров. Ütelmişe kaldı vaqdələrim, qaytalmadım ənikəy bu yolu. Sağınıplar səğətlərini sanab, kötkənsindir qaziz qulunu. Küttürməsə giydi ənkəylərini, əriniməsin əli canları. Qaydı qaydı Qayıdıb suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytdı deyip uylap qoyğansındır, şiller qağılsa da tərəzigə. Alğansındır ənkək şeylərini, qaynarlatıp nişə mərtəbə. Küttürməsə giydi ənkəylərini, ərniməsin əli şanları. Qaydı qaydı, qaydıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytsaq idi, qaytqalasaq idi, balalarını alıb jıyılıb. Bir qaydada bütən tabılmasın, ənkəy yanındağı jılılıb. Küttürməsə giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaydı qaydı, qaydıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Küttürməsə giydi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaydı qaydı, qaydıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaydı qaydı, qaydıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Bəxtlərgə bular savabı. Barlıq ənilərini də beyram bilən rəhmət olsun. Qaydı qaydı, qaydıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Вадим Захаров. Рәхмәт. Әлеге жыр аша якынлашып килүче бәйрәм белән барлык әниләрне, аналарны да без шул рәвешле котлап уздык. Рахмат сезгә әниләр. Карап торам да алмассыз, Вадим белән икегез дә бер фитнес-клубка йөрисез ахырсы. Юк, ялгышасың. Бер столовыйга йөрибез без аның белән. Теге Рамил Шараповны кертмәгән столовый майдан. Дөрес, дөрес. Без чакырып калдык сираттагы җырчыбызны. Чәчкәне каршы алыйк, дуслар. Исәнмесез, дуслар? Sevişkə kikən çaqda, qışaqlat mini zattam, isen sağ yür, süyüklümü dip qallam. Sin
Kütten bir üzüm Terezden almay күзен Сәғатсың сен қайтмайсың хаман Сен қайда матурым Ұмыттың мені барлығын Сағынмайсың ақырысы сен мені Мені қиселерге шума Ялғызым ятам туңа Яратам шул үзіп мені сені Сағынасың мені Санасың мені бір хабарда бермейсің негасын Уақыт хаман ұза Жүрегім нәріне сыза Хиянеттің турында ойласам Сен қайда қабақат Жүрейсің үзіріп рақат Ұнытқансың ақырысы сен мені Мені қиселерге шумап Ялғызым ятам туңап Яратам шул үзіп мені сені Қыздының қойыны сен ататылы Тұйылыр вақытылы шамауы ғулы кісілер Сен мені сүйесің Күткенімні білесің Бір қайтырсың есіңе түшер Бірге жырлаймыз Сен қайда матурым Ұмыттың мені барлығын Сағынмайсың ақырысы сен мені Мені қиселерге шумап Ялғызым ятам туңап Яратам шул үзіп мені Сен қайда матурым Ұмыттың мені барлығын Сағынмайсың ақырысы сен мені Мені қиселерге шумап Ялғызым ятам туңап Яратам шул үзіп мені сені Егітлер, яратамыз сізні Сен қайда Біргелеп, жүрейсің үзіліп Ұнытқансың ақырысы сен мені Мені қиселерге Ялғызым ятам Яратам шул үзіп мені Молодцы! Сен қайда қабақат Жүрейсің үзіліп рахат Ұнытқансың ақырысы сен мені Мені қиселерге шумап Ялғызым ятам туңап Яратам шул үзіп мені сені Шәшке! Шәшке! Татарша салянкада шәшке, мұнда бит балалар да отыра. Ай-ай-ай. Сен ол сөзді екінші жылы алыштыр. Харакет деп жырлаймы? Сен қойда харакет. Ол жырны балалар яқшырақ біле енді қазір. Астағафирулла. Шәшке! Күш алқыштар өзіне. Ранил Нуриев, дұрыс достар! Қайырлы кеш достар. Hər біріңізді көруге бек шатын һәм біргелеп жырлайық. Кеттік! Hey! Hopp! Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлмей идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Бер ни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер.
эзләп йөргәнмен. Кадерне белми бит шул, юатып карамыйча, кояшсыз кала яздым мин аңламыйча. Син минем янымда, бардың як көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кышырга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Һәм инде әлбәттә бу дөньяны бер-берегезне, һәрберегезне яратып яшәгез, бергә булыгыз. Амин. Шулай булсын. Ни кадәр матур кызлар яулый алмый йөрәкне, синнән башка беркем дә кирәкми. Күкләргә менеп була, син булсаң яннарымда, дөнья матур без икәү бергә чагында. Син минем янымда, бардың як көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кышырга әзер. Син минем янымда, тауларны күчерергә мин инде әзер. Син минем янымда, мин синең янымда. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Мин бөтен дөньяны кышырга әзер. Ранел Нуриев! Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Айбас. Яратып яшәгез. Рәхмәт. Айбас, сез сәхнәдә югалып торганда, сәхнәгә карадым да куркып куйдым. Сез җырлыйсыз мәллә дип. Сен ишеттең баны? Мин тауларны күчерергә әзер дигәне. Ранел, сен бу тауны да күчереп кертеп алып куя алмыйсың монда мондай? Ярый җәмәгать, без дәвам итәбез. Кеше үткәннәре белән яши. Ничек кенә карама, иҗат кешесе бигрәк тә. Эх, Совет заманына килеп кайтсын иде дип әйткәннәрен мин ишеткән бар. Шуңадырмы күп кенә Совет гадәтләренә хыянәт итми яшиләр безнең җырчыларыбыз. Менә мәсәлән, Хәмдинә Тимергалиева одноразовый пакетларны юа, һәм аларны киптереп, тагын шул пакетка тыгып саклый. Ә менә Әлфин Әзгәмова суганны Капрон Кавалготкада саклый икән әле дә. Абау. Асаф Валиев концертларына билетларны тишеп кертә ди. Трамвай композиторы белән әлбәттә. Динә белән Рафаэл Латыповлар телевизор пультын һәм микрофоннарын салафанда тоталар икән, тимәләрендәге язуы уңмасын өчен. Ярый, менә олы җырчылар дисең, син яшьләрдә бер дә калышмый. Илназ Гарипов җырлаганда микрофоны төшеп китмәсен өчен микрофоннарын резинка аша уздырып, менә моннан асылдырып йөри икән. Син шулай йөргәнме? Артур Мара дуэты нәрсә, Артур нәрсә, кыш көне туңмасын өчен башына сылап куйган бурсык майыннан да яхшырагы юк ди. Сәхнәдә дә эффектны ялтырый. Салават нәрсә? Юк, но кайыр вакытта Дубайдагы шишәләре стеклотарыга тапшырады. Әнә күптән түгел 2 атна җыелып ятканда бер КамАЗ тапшырган. Ну яртысын кабул итмәгәннәр, башлары кителгән дип әйтәләр. Бераз гына. Җырларыбыз аша үткәннәргә кайтып килик әле. Сәхнәдә Фөлләра Сөләйманова. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Легенда сәхнәбездә. Халкыбызның бер матур җырында җырлап китик әле Сибелә чәчем дип атала.
рәхмәт, хөрмәтле дусларым. Иртәгә әниләр бәйрәме. Минем әле 50 елдан артык җырлый торган җырым бик килешер дип уйлыйм мин бу әниләр бәйрәменә. Әниемә дигән җырны тыңларсыз. Казах композитор Шәмши Калдаяковның Гафу Каербеков сүзләренә язган җырын татарчага Госман Әхмәтҗанов тәрҗемә иткән иде. Әниемә. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Буларга барабар нигенә бирәем, бердән бер бүләгем, тугры йөрәгем, итә күр канагат, риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушып ал. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын үзеңнән таныймын. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын үзеңнән таныймын. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Татарстанның халық артисты, татар сәхнәсенең ғорур исеме, легендабыз Флора Сулейманова. Зур рәхмәт. Баянда Булат Хисматов. Менә бит шын моңны, шын җырны аңлаучы тамашачылар ничек итеп көчле алкышлый. Миңа калса болай тиз генә тынмас халык. Флора Сулейманова. Алкышларыгыз достар. Син сәхнәгә
залга кара да миңа алкышлар дип уйла. Рәхәт булып китә алмас, беләсеңме? Мен шулай дип торам да инде. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак Артур Марат күптән түгел генә үзләренең гастроль турларыннан бик тә уңышлы гына әйләнеп кайтканнар. Кая барганнар? Европа, Америка Кушма Штатлары, Австралиямы? Юк. Арча, Балташ, Әтнә районы әбиләренең күңелләрен күреп кайтканнар. Әбиләр бик довольны калганнар ди. Барысы да шәп, ләкин буларның концертларыннан соң әбиләр иләренә кайтмыйлар ди. Китегез аннан, кая югалалар? Туганнары, балалары озак эзли торгач, тапканнар әбиләрне. Элвин Грей артыннан фан-клуб оештырып, яшь кызлар йөрсә, булар артыннан бу әбиләрнең зур фан-клуб оештырып, Артур Марат артыннан һәр концертларында булалар икән. Мен тагын бүген биргә җыелган олы ханымнар, әбиләр мине карарга килгәннәр дип шатланган идем. Баксаң исә Артур белән Марат артыннан килгәннәр икән алар. Менә тикшереп карыйк әле, кемнәр Артур белән Маратны карарга килде бүген? Бер алкыштап алыгыз әле. Күрдеңме? Күрдеңме күпме әби алкышлый? Әйе. Озак сузып булмый чакырырга кирәк үзләрен. Бүген бу йолдызлар Уникс сәхнәсендә. Каршы алыгыз, Артур Марат дуэты. Бер күрдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямьле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерле мәсигән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Бер күрдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Өзелепләр яратуым сине, яшәүнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркә. Бул әле минем яннарымда. Бер күрдә сиңа гашык булдым. Kayınlarım, kayınlarım, hey! Tataristan koyunları, tuğanı yok koyunları. Dostlar bir gelip şırdık hali. Koyunlarım gitken sayın, Миңа бу изәп кала.
Avılımның tire-yağın Koyunlar bizep ola Koyunlarım kitken sayın Mаңайып qarap qala Qaygılarını hasretlerini Koyunlar avlap ola Şunla biken şunla birgelen koyunlarını Yaraları qop-qora Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım yılayıp qaygılar yırap qala Dostlar birgelip Koyunlarım, koyunlarım Biz işitmeymiz sizni Tuğan yok koyunlarım Dostlar kümülürek, Koyunlarım minim yakka Mаңайып qarap qala Mаңайып qarap qalsa da Koyunlar apaq qala Şunga biken koyunlarını Yaraları qop-qora Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım yılayıp qaygılar yırap qala Hürmetli dostlar, mine şu zalda barlık oturgan әниләрне құтлыбыз шушы матур әниләр көне белән сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, балаларыгызның бәхетен күреп, озак еллар яшәргә сезгә язсын. Birgelep tik-tikale Şunga miken koyunlarını Yaraları qop-qora Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım yılayıp qaygılar yırap qala Şunga miken koyunlarını Kurtmuş aşırlakı dostlar Koyunlarım yıllap qala Dostlar hazır Sızgırıp keşkip gitti Hey! Şunga miken koyunlarını Yaraları qop-qora Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım, koyunlarım yıllap qala Koyunlarım yılayıp qaygılar yırap qala Rahmat! Татарстанның от казанган артистлары Артур Марат. Артур Марат дуэты.
Барс медиа-инструменталь ансамблі. Назар, әйтегіз әлі яқынырақ танышық. Бас-гитара Ильдар Субая. Соло-гитара Тимур Ахмаджанов. Баян Булат Хисмата. Барабандарда қамәліге түркімнің жетекшісісі Тимур Хайретдинов. Әмелі достар, Юрий Федоров. Һәм барысы да алар бірге Барс медиа-инструменталь ансамблі. Әлгі минутларда, құрметті тамашашылар, татарша солянка ең популяр хитлар деп аталышы концертның икенші бөлігі ашық деп білдірілі. Менә бұл жерде шәп етіп, тағы бір қат пешке етіп, алқыштап алсаңыз бола. Бүтінгі шеда кіріп өткен, демек, башлаймыз. Бүгінгі концертны алып бара алырлар иде, ләкин алып бара алмайлар. Салават, шақырған едігансы келмеді. Асаф Алиев, келіп жеткеш кіне эшләпәсі үйде ұнытқанын аңлады. Эшләпәсіз Асаф, не Асаф. Гүлназ Сафарова, әр бір концертны алып барғанға көре біз аны гримеркада биклеп қалдырды. Халық бірасы ял етсін. Инсаф Абдулла, аны қазір бір қайда шақырмайлар. Хәния Фархи, Әлдірміштен келуші автобус ватылған. Артынан машина жибердік, ләкин Татарстанда әлдірмішлер көп болу сәбәплі, Хәния апайны әлі дә таба алмайбыз. Шуңа күрә бүгінгі концертны алып баралар һәм сезнең күңелне күрәләр. Татар радиосының программалар продюсеры Алмаз Гыйлметдинов һәм Татар радиосының баш редакторы Айваз Садыров. Әйді Алмаз, сіз генә иғлан етейік те, алайса бик күп алқышларны өзімізге алдық бұға инде. Концертымызны давам етуші жыршы Альбина Апанаева. Күшлі алқышлар. Зор рахмет. Инде нишан ел жырлый торган шын достымны, хәзер әйдәгез әле бергәләшеп җырлыйбыз. Шын достым, сезнең өчен китек ва. Şaqlarımına xəbər etməsəm də özüm ölüb kiləşin o dostum. İxlasdan siyinə xəllərim yaxşığa özüdə ol minəşin dostum. Kengəşi ақылы, ең yaxını dostum. Rəhmət sinə rəhmət, şın dostum. Yaxşımı, yamanımı barından alıysın. Şın dostum, жеңіп қайғыларны біргәләшіп күні аралашып яшик хаманда. Тарысынымым дүнияны нилер кешірсем дә яқыны достым янда булғанда. Кеңеші ақылы, ең яқыны достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын dostum, yaxşımı, yanbanımı barından alıysın. Yar yelim var sin, şın dostum. Min bəxitsiz demim bundan, yanın əlin gözəlgin görə alğanda. Minni yalğızdan demim gül şadlanıb yaşın aşanışlı dostlar yanımda. Kengəşi ақылы, ең yaxını dostum. Rəhmət singə rəhmət, şın dostum. Yaxşımı, yamanımı barından alıysın. Yar yelim var sin, şın dostum. Dağın bir yazsak. Kengəşi ақылы, ең yaxını dostum. Rəhmət singə rəhmət, şın dostum. Yaxşımı, yamanımı barından alıysın. Yar yelim var sin, şın dostum.
Dostlarım sizge bäxtit, şadlık, selametlik dileyim. Hem de elbette dağın benim bilen birge jürlüyüz. Yaxşımı, yamanımı barından alıysın yarı yeli barsiz dostlarım. Rahmet. Альбина Апанаева. Панаева. Хәзер бер җырчыны чакырабыз. Ул спонсор түгел, ә җырчы гына Ришат Фазли Ахматов. Көчле алкышлар үзенә. Benim sina kiraklikini bir anlarsın alem. Ömrünün uşarında bulur şunday mali. Sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Bansız kanat koşalımı bir anlarsın alem. Bayralığa şuğalav yaşavlarının yemin. Sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. 12 Kazan birgemi. Hey rahmat. Ondan başka yaşarımın deyip oyılavığına jigel. Yılma yırga tararsak da gitek bula otunger. Sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Birge sana kalma yarım tune sinanlarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Sintirişime gerek tügel Üzüzüngni aldarga. Üzüzüngni aldarga. Akşımırdak senin qayсы мейсіңа берендеп жырлағаны 2012 жылларны Деңіз рахмат, құрметіңіз үшін Серат ағызырым шоу Акшымырdak senin qayсы мейсіңа берем Бақшаларда мені ерим Сиңа шәшәкләр ізделим Бақ шәшәк атқаны шымыр Шау шәшәкті аты сиерем Акшымырда аты сиерем Qaysını мен сиңа берем Акшымырда ят сиринге Мен ғашық болып ерем Әйді бірге Hey! Акшымырда аты сиерем Qaysını мен сиңа берем Акшымырда ят сиринге Мен ғашық болып ерем Қатырлейсіз рахмет
Uranlarda meni yerim, min hamon seni izlim. Vaqt o'tsa da sizimim, bir minutda da tuzimim. Akşamda qisirim, min hamon seni izlim. Akşamda yaksiringa, min g'ashik bo'lib yerim. Akşamda yaksirim, min hamon seni izlim. Akşamda yaksiringa, min g'ashik bo'lib yerim. Akşeşekler kolumda, değil mi? Duram senin yolunda, diller iken oyunda, kimler iken koyunda. Ya bir gel, akşamda kızıyorum, Ayşan yanına gelip. Akşamda yaksiringe, bir g'ashik olup yerim. 12 bir galamaydı, hey! Akşamda Ayşan yanına gelip. Akşamda yaksiringe, bir g'ashik olup yerim. Akşamda yaksiringe, bir g'ashik olup yerim. Bir g'ashik olup yerim. Qozon qizına g'ashik olup yerim. Ришат Фазли Ахматов. Башта Рәсем Мизамов қойындар арасында алашып йөрейді. Бұл қазір шымырт сирендерге ғашық болып йөрей. Ришат Фазли Ахматов. Qaysı qayında, qaysı sin? Молодец. Ayranım yaxşım sirinde. Rahmat. Күчле болды бұл Ришат. Яратам 12 рахмат Qozon. Rahmat sizga. Өзіңе де рахмет, Ришат. Бүтін жерде шолай деп жүрей ол, яратқан деп. Біз Татар эстрадасы артистлары хақындағы сізге әлі белгілі болмаған фактларны ашыну давам етеміз. Шираттағы жыршы турында тыңлап озыйық әле. Bu ayaklarının birinci batırı Ramil Şarapov, kişkineden yıl sayın savan toylarında batır bulup qalatırgan bulgan. Onun ıtkan sarakları yerdeminde etisi kişkine gene ferma açıp, özün fermayır deyip yürte başlagan hatta. Sıngı yıllarda Ramil saraklı savan toyga kilgen işin gene biri başlagandar. Kreşçi yigitlerimizne gene imgete yenesi. İşin ki birisi de onun bilen kreşerge batırşılık itmegen. Рамилгә ел сайын көрәшмичә сарык алуның кызыгы биткән. Һәм ул сәхнә турында хыяллана башлаган. Раил Садриев группасына эләгер өчен аңа 33 сарык корбан китергән дип тә сөйлиләр. Артист булып китүенә Рамилнең әти-әнисе бик тә кайгырган. Хәтта бераз рәнҗигәннәр дә. Чөнки сарыкларның саны бик нык кимегән. Бу рәнҗешне кайтарыр өчен Рамил сарык мине кеше ит дип аталучы өр-яңа җыр әзерләп ята икән. Һәм бу җырны Питрәш сарык фермасына гимн итеп сатып әтиләренә Мичурин токымлы 15 сарык алып бирмәкче ул. Әлегә ул сәхнәдә каршы алабыз Рамил Шарапов. Ошып чыга егетебез. Колаклары белән чабыгын. Исәннәрмесез, хәерле кичләр. Вот монда алкышлыйлар. Бик зур рәхмәт. Арамадыгызмы әле? Туймадыгызмы? Туймыйсыз инде? Акчагыз түләнгән бит. Әле мин әйтәм, килгән, карыйм кемнәр килгән. Монда кызлар, апайлар, здравствуйте. Монда тоже апайлар. Монда бит бөтен җирдә 8 март. Юк, залда мужиклар бармы? О! Бөтен казалга бер нәсел үгез утыра тегенде. Сорауын икенчерәк бирәм. Кем хатыны белән килде? Кулыгызны күтәрегез әле, барман дилар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хәзер кулыгызны күтәрегез, кем үз хатыны белән килде? 2 тапкыр күтәрә. Брат, икесен дә алып килдеңме? Синең безлимитка. Мин әйтәм, хатын-кызлар күп булгач, сорыйм әле һәрбер инде хатын-кыз үзенә, "Ия, яратам" дип әйттерергә ярата мужиклардан.
Мужикларығыз яратам деп айтамы? Мында жоқ. Мында вообще қырау соққан. Апа, міне сен мужигің яратам деп айтамы? Кімге бір болса да айтамысың? Сен вообще тоже беззвучныйда ғана отырасың. Мен нәрседен сұрайым, тек қойсы уақыт енді мақтаналар бет яратам деп айтырға қошалар. Міне татаршасы айтам, ең қызықларын таптым. Татаршасы мен сені яратам. Орысша нешік бола? Я тебя люблю. Инглише? I love you. А французша нешік? Je t'aime бұлар французшада любовь бар екен әлі. Әлі ең қызығын таптым интернетта. Абхазия тілінде мен сені яратам деген сөз сараб зияб зой. Біздің татар қылағына тегі бар қайтып бұзау суй деген кебеккені. Мужиңан қайтып әйтіп қарам айтам сараб зияб зой деп. Біз ойлатып жібәрір. Әлі бар тағы бурятия тілі. Анда вообще бишамай дурлаха. Ну, көз алдығызға кетіргіз тегі ТНВ каналында бразильский сериал бар айды тегі. Татарша перевод білен қатырлейсіз ме? Хуан Карлос, Педро, Хуанита. Міне Хуанита илап отырады. О, Хуан Карлос, мен сені шунды бишамай дурлахайдым. Сен мені дурлаха тейт алмадың. Мен әйбәтірек бишамай дурлаха таптым. Ол мені точно дурлаха тейтешек. Шапсағыз, шабығыз енді бір. Әланың ең қызығы тағы бар Беларуси тілінде. Анда мен сені яратам деген сөз «Я тебя кахаю». Ғалиябану біле Халил спектаклін көз алдығызға кетіргіз әйімі? Міскін Халил, әй Ғалиябану. Халил, сен мені кахайшмы? Екінші яқтан Халил. Татымғана так қағат етешәкмін деп айтады. Міне апа жаным, сен мені қағат етесің ме? Мен сені қағат етем. Шуңа көрем айтам, бір-бірімізні татарша саф өзімізше мен сені яратам деп ешесек ярар деген тілекте қалам. Қам енді біргелеп, алмағашларын жырлайбыз ма? Алқышлар сізден жырмайнан кетті. Қолар қайда? Біргелеп! Кулар! Урта! Кетті бұя! Бұя! Бірге! Мазды менің қошларым, аудио қылақларым, черный бумер болыр едім, тазарсам бірәз тағым. Қолмағашлары, сайрисам бұғашлары, сайри сағындыра башлады. Қолмағашлары, сайрисам бұғашлары, сайри сағындыра башлады. Апа жаным, сеңа бағышты. Люблю сені, люблю ұшанасың ма? Ашлық елі туры келсе тұтып ашамасың ма? Қолмағашлары Бәрәңгілер нешік болды бұйыл? Кімде бәрәңгі бар? Сеңа қайтабыз. Егірмі шилек ұтыртым, қозып алдым ұн шилек. Бақшаға бәрәңгі түгіл, банан шәшірге керек. Қолмағашлары, сайрисам бұғашлары, сайри сағындыра башлады. Жусаң жу, жумасаң жума, жумасаң жуып тұғма. Вот так. Қазір егітлер қызыға, байға да матурғада, ақыр шекті риза бола балалы фатымға да. Қолмағашлары, сайрисам бұғашлары, сайри сағындыра башлады. Айдар Ғалимов Қытайда. Вынсың, сен зыңсаң, вын-вын. Таразамны ашып қойдым, келіп қонды, бір шыпшы. Салам Айдар, шын көңілдің, деген болан шыттың-шыт. Қолмағашлары, сайрисам бұғашлары, сайри сағындыра біргелі. Татарша қой
Кая барасың, урыша куда пойдет? Шампайның қашы қиылса, миннен бурышқа возьмет. Эх, алмағашлары, сайри сандуғашлары, сайри, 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 сағындыра. Мин Мартан Шарапов. Бізге дәулет имтиханын барысына бирәсе, уйлап таптан кішілерін тұтып. Эх, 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 сайри сандуғашлары, сайри, сайри. Фаза! Тумышым білен буадан, исімім минім Рамил. Жүлер болып қылансам да сізнікі бит инде мин. Эх, олмағашлары, сайри сандуғашлары, сайри, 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 сағындыра башлады. Эх, бұлар! Ашамым да, ішмем де, сүйекіне кимірем. Қолығызны шапмасаңыз, сәтмәгізні жимбірем. Эх, алмағашлары, сайри сандуғашлары, сайри, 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 сағындыра башлады. Эх, алмағашлары, сайри сандуғашлары, сайри, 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 сағындыра башлады. Сайри, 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 сағындыра башлады. Рамил Шарапов! Рамил Шарапов, Рамил, оның қадар қаты секірме, Мөнир Рахмаевтың ипиіне өрілесің. 94 жылда менің армиядан шындай формулам қайтқаны. Аксил банқарғана жетметігі дембельский форма. Рамил Шарапов! Рамил Шарапов. Айбас, міне сіз білмейсіз, біз міне Рамил білән одногруппниклар бірге оқыдық. Сіз точно бірге оқыдыңыз ма? Бірге оқыдық, ләкин мен әнилер біле тұрдым, Рамил общежитиеде яшады. Көріне. Давам етеміз концертны, Қамшираттағы жыршыны дайғылан етіп барық әлі. Біздің эстрадада соңғы вақытта қызықлы исім һәм фамилия жыршылар артты. Мәсәлән, Вадим Захаров татар тамашашы үшін бұл исім һәм фамилия ят шикелле. Шешке исімі шылайық бұл списокны билгелі деп әйтейік. Дұрыс, міне қызықлы исемдер һәм фамилия рейтингі башында әлбәттә Ризат һәм Зинира тұралар. Зинира матур татар исімі болса, Ризат әлі білі бітірмейсіздер, ол бет дару исімі. Бұл менің үшін яңалық. Білеугіше бүтін дарулар да латин тілінен алынған һәм латин тілінен ри, ябу, туқтату деген аңлата. Ри, ябу, туқтату. Зат? Анысы латин түгіл, анысы рус сөзі. Әйді, ikkinchi temaga o'zgartik әлі. Bu turda yashasi kelmaylar. Ayda o'zlarini chaqirib. Rizat ham Zinira Ramazonovlar. Qarshi olamiz. Hayırlı kişiler! İzleyenlerimizsiz. İsindeme iken, isindeme Mayının ol kişileri Tanıştık biz senin bilen İsteme Yol boyunda uzken aksirinler. Onun izleri. Böyle gittin şeşeklerin. İsteme. Yanımda seni var yanımda Sevlen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan appar sirinler Yanımda seni var yanımda Sevlen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan appar sirinler Göresin mi irikemiz serinlerini Şeşekte bayılda
Ята бара безне гомер boyuna. Қолыбызда қобаты шешіклері, атлыйбыз бірігелеп. Нинди рәхәті бәхеті біз түгерек. Эх, янымда сыйны бар янымда, сүйі белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхетекә, без яраткан аппак сириннәр. Эх, янымда сыйны бар янымда, сүйі белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхетекә, без яраткан аппак сириннәр. Эх, янымда сыйны бар янымда, сөйү белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, Без яраткан аппак сириннәр. Эх, янымда сыйны бар янымда, сөйү белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сириннәр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сириннәр. Без яраткан аппак сириннәр. Kazan kullar görmüyor bir özümüzce. Eyvallah. Ayaksız kaldırayın. Rahmet diyorsun. Zor rahmet. İsenler misiniz? Hayırlı iş, hürmetli tamaşaçılarımız. Баршаңызды да қойнар сәлемлейбіз. İkimiz birge şabı gelir. Şu kadar rahat koşup kaç. Allah rahmet olsun. Рахмет бекзер. Mine hürmetli tamaşaçılarımız sahnede şunday rahat diyetik. Mine şunday жылы tamaşaçılar жиылған. Endi biz birinci bölükte tamamlап отырдық. Мен өзім концертінде қарадым. Mine şuay alqışlап, bizning bilan mine her bir yaşının jırların jırlap отырғаныңыз үшін өзіңізге бір кештейттіріп алқышағыз әлі. Allah'ın rahmet olsun sizге. Зур rahmet қанна баршаңызға да. Һәм енді ұзаққа созмайша сұрап өтесім келе, біздің кайфлар нешік Қазан? Уникс. Міне бір 38 кішілік кайбет қалғандарының қорыш етміші тұтын ето. Ну-ка барымызды әйдегіз әрі, міне Қазан қалқы бүгін нешейлер екен бұл Уникста. Аяққа білінді бірдеп, сызғырып 1 миллион кішілік етіріп. Келештік ме демек? 1-2-3. Уникс кайфлар нешегірі? Міне шылар! Демек кеттік біргелеп жырлаймыз өзіміздің репертуарымызда. Ең яратып жүріп отырған жырларымыздың бірісі. Айдар Темірбаев кие. Ойдар Минхажев сөздері. Бұл өзіміздің. Айда біздің бір коронный Білейсіңмі алып келем сиңа, бұл дүнияның үзіп бар гүлін. Юк үзмәле үзмә, ким түгел бит бірде, гүлләргә тең синең күңелең. Бұл өзіме генә, біз икебез тигез яр икән. Толып күңелемә, бітті гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Бұл өзіме генә, біз икебез тигез яр икән. Толып күңелемә, бітті гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Айда келсе Қазан құлларını көтеріп бір су бойындағы таулар кебек мына шулай. Молодцы! Сайлыйм икән сиңа бүләк итеп, тургайларның кайсы көйләрен. Юк сайлама әйдә, нинди көйләрдән дә, матур бит ул сөям дигәне.
Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Ара, Алмас күрәсме, халык ничек шатлана, ничек кеше алкышлый һәм моның сәбәбе бар миңа калса. Залның урындыгы зәңгәр төскә булганда, алар инде зәңгәргә ияләнгән, чыктылар да ниндидер таныш әйбер күрделәр. Алла рәхмәт яусын, шуңа рәхәт булды. Монда сәхнәдә моншадагы шикелле, ләүкәдәге шикелле. Шуңа күрә монша кереп тормый ди Ризат. Бер-ике җыр җырласа монша кебек була ди. Алла рәхмәт яусын. Икенче юлы шишенеп чыга күрмә тагын. Монша дип. Каршы алыгыз. Безнең кунагыбыз Гүзәлия. Сәлам Казан. Мәскәүдән сезгә кайнар сәламнар алып килдем. Бергәләп җырлыйбыз. Кәефем юк чакта, мин сиңа киләмен. Дәвасы синдә бит, бик яхшы беләмен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Шатлыгым ташканда, мин очам яныңа. Мизгелләр эчендә мин кабат кабынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Азгына югалсам, мин сине сагынам. Саф сөю алдында баш ием табынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Минем соң көнем бар, югалтмый сагынган. Популяр хитлар селәңгесендә Гүзәлия. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә җиткерәсе бик тә мөһим яңалык бар. Кызганычка каршы безнең концертыбызга бүген Рифат Зарипов гаилә хәле аркасында килеп җитә алмады. Шуңа күрә безнең хәлебезне аңларсыз дигән ышанычта калабыз. Рахмәт. Ширатта җырлаучы җырчының
Bir жырының исеме бигрәк кызык инде. Кайсы ул? Менә бәхет тукталышы дигән. Җырның авторы тукталышта үзенең бәхетен очраткандыр да, шуңа күрә шундый җыр иҗат иткәндер әле. Юк, Алмаз әфәнде, аның тарихы башкача. Ничек? Беренче карашка бик гади, автобуста, дөкедә, бик озак түзеп баргач, беренче тукталышны бәхет тукталышы дип атаган ул. Һәм иң мөһиме, җырның исеме шул вакытта туган булса, сүзләре һәм көе үзеннән үзе барлыкка килгән. Менә бер тукталышта кондуктор автобус йөртүчесенә кычкыра икән. Рифат, тукта, кузгалма, анда кемдер автобуска чаба ди. Теге кеше якынлашкач, кондуктор, әйдә, киттек тизрәк, мин моны беләм, моның проездной ди икән. Әлеге елларда шушы җырны башкаручы артистын да чакырыр чак җитте. Каршы алыгыз көчле алкышлар белән, үзе әйтмешли, бик тиздән хит булачак җырын башкарачак ул хәзер. Татарстанның ат казанган артисты Илсаф! Hayırlı kış, bayramlar bilen hürmetli dostlar. Nişik kayıplar. Adım şavlangan tübük, duvarı almayın tügen. Yegenlerin salıp yazmışlarına, bir faytası gile yirige. Sağındır avlı muranları, bir faytası gile yaşlıkke. Fayda bulmay yutken ömürlerini, kaytarıpla bulmay deşip de. Sağındır avlı muranları, bir faydası gile yaşlıkke. Fayda bulmay yutken ömürlerini, kaytarıpla bulmay deşip de. Babat baytıp yaşlı uğramından, karmun tartıp ile uzası. Ömer'de hamandın yakuap, şitçirlerde yerde nuşası. Sağandır avlı muramları, bir faydası gile yaşlıkke. Fayda bulmay yutken ömürlerini, kaytarıpla bulmay deşip de. Kabak baytıp yaşlı uğramına, ömrünün ile uzası. Duvan yakka gaziz avlama, yaşlığıma ile baytası. Sağandır avlı muramları, yaşlığımın ile yaşlıkke. Ayda bulmay yutken ömürlerini, kaytarıpla bulmay deşip de. Sağandır avlı muramları, bir faydası gile yaşlıkke. Ayda bulmay yutken ömürlerini, kaytarıpla bulmay deşip de. Kaytarıpla bulmay deşip de. Ezerek şap. Şabığız kılın ezerek neydi? Jileslenirsiz.
Мин үземне бик яраталар икән дип уйлармын. Ничек хәлләр, әйбәтме? Аллаһка шөкер, хөрмәтле дуслар. Бәйрәм белән сезне барыгызны да тагын инде танышрак булган җырымны тәкъдим итәм. Бәхет тукталышында очрашырга насыйп булсын. Зөфәр Хайретдинов сүзләре, Гөлнара Сабирова. Бәхет тукталышы. Şaba poyuz Aşkına ol senin yanına Vagonlardan al da yürek şaba Dikkatine karşı algına Vagonlardan al da yürek şaba Dikkatine karşı algına Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sina kaytar yollarımda Şakırımlarını sanap şaba poyuz Kara şiller bilen uzlaşa Yazma şillerine karşı tarı Senin yanına kaydı barışı Yazma şillerine karşı tarı Senin yanına kaydı barışı Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sina kaytar yıllarımda Tatlı tutalışka taba Şaba poyuz mini utarda Ümid bir senin mehabbeti Azan yollarımı kıskardı Ümid bir senin mehabbeti Azan yollarımı kıskardı Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sina kaytar yollarımda Şillerden yaşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sina kaytar yollarımda Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sina kaytar yollarımda Татарстаннан ат казанган артисты Ильсаф. İlsaf! Dedi işiттің mi? Барды. Ике жыр бүләк итті бит, алмас. Абияз әфәнде, біләсізме, менә күптән әйтәсе килгән сөзім бар сезгә. Менә Уникслар концертлар залында әйтәсем килә. Абияз әфәнде, мин сезне бик каты хөрмәт итәм. Вы настаете меня, молодец. Сез? Мин дә молодец. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз да молодец. Чөнки хәзер халык чыннан да көчле алкышларга күмәчәк аны. Бигрәк тә ир
atlar güçlü alkışlar bilen karşı alacak. Ya Şakır. Ландыш Нигматжанова! Әбәу. Ландыш! Рахмат, достар. Хайырлы кеш. Иркем йөргән серле бакчалардан кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын үзәм сибә киләм аны юлына ярата яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркем яратмый ярата яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркем яратмый беләм инде сөя бит ул мине тик нигәдер йөрәк аңламый кулларына кызыл чәчәк алда тагын бер кат сынап карада яратмый ярата менә монысын дөрес аңлата йөрәк сагышларын тарата яратмый ярата менә монысын дөрес аңлата йөрәк сагышларын тарата Бергәләп, достар. Кызыл чәчәк мәхәббәт билгесе кулларыма җыеп алыйм да чыгам иркәм юлларыңа кабат сөюеңне сынап карыйм да ярата яратмый юк бу чәчәк дөрес аңлатмый мөмкин түгел иркәм яратмый менә монысын дөрес аңлата йөрәк сагышларын тарата менә монысын дөрес аңлата йөрәк сагышларын тарата йөрәк сагышларын тарата Рахмат, достар. Давам итәбез мәхәббәт темасын. Бикләле мине күңелем төрләренә. Бергәләп җырлыйбыз. Сез кая, достар? Хоп! Оныта алмасын әле булыйм диеп истәлек калыр идем ләм мин синең күңелеңдә бикләнеп
Bulmaz bir de duymamın tütü Bir de girmiş uluyumne Unutturası varım Biklerimini biklep koy Күңелең түрләренә Берәр истәлек булырмы Сагынып сөйләреңә Бикләремине бикләп куй Күңелең түрләренә Берәр истәлек булырмы Сагынып сөйләреңә Сагынып сөйләреңә Ландыш Нигматжанова! Ең популяр хитлар сараңқысында. Ландыш Нигматжанова. Міне, блондинка дейсең алмас. Ландыш бик хитрый ул. Гадәттә бит артистлар менә былай алкышларга сорыйлар. Ландыш менә былай сорый алкышларга. Һәм халык алкышлый. Теге мыегы тырпайган абый һаман алкышлап тора. Ландыш хәтта теге фокусниклар киемен киеп чыккан. Юк, яңа ел якынлаша алмас. Яңа ел якынлаша, күрдеңме? Яңа ел чыршысының теге уенчыгы костюмыннан чыккан ул безнең яныбызга. Яңа ел җитә дигәннән, теге елны Айваз әфәнде, оливье салатыннан баш тарттым. Бу ел мандариннан баш тартып карарга уйлап торам әле. Нигә? Беләсем килә. 1 январь иртәсендә кайсысыннан шул кадәр баш авырта икән? Точно шул мандариннардан. Точно. Андый чыршы астында уянып киткәч, куркыныч һәм салкын булса, ау дип кычкырырга ашыкмагыз алмаз әфәнде. Бәлки бу 1 гыйнвар иртәседер. Чыршы дигәннән бер мәзәк искә төште. Яңа ел маскарадында бөтен балалар да кар кызына гашыйк булганнар. Бары тик Буратино гына чыршыга гашыйк булган ди. Күрдеңме? Дигәндә ошады кемгәдер бик каты. Ә менә хәзер залда утыручы ир затларына безнең мыеклы абзыебызга иркә ошый миңа калса. Күргәч тә гашыйк булыр, име? Каршы алабыз, дуслар, Иркә! Сандуғашта тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме, әллә очып, әллә очып. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин маңланам, син сөеклем кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандуғашым таларда, менем ирем янарда ялларга. Сине көтеп яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин маңланам, син сөеклем кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда.
Тек уйларым синең хакта, синең хакта. Сине көтәм кайдама, калма бәгърем, син ятка син калма. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугаштай мин моңланам, син сөйгелем кайларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугашым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Күзләрем айларда. Бик зур рәхмәт. Исәнмесез? Хәерле кич. Казанда яшәп атучы хөрмәтле милләттәшләр, дуслар. Ардыгызмы әллә? Озакмы? Тавыш каты түгелме? Инде сезгә әле генә дәртле җырларымның берсен бүләк иттем. Сандугашым дип аталды. Бик тегендә монда обычно теге йөри идем бит әле биеп. Бүген шундый образ күзегез күреп торасыз, бик җәелеп китеп биеп булмый. Шуңа күрә хәлемә кереп, әзгенә кул чабып утырыгыз, яме? Әйдәгез. Киләсе дәртле җырларымның, яраткан җырларымның берсен бүләк итәм. Ах, сусадым назларыңа, Казан. Кыр кызларына ияреп, кире кай яннарыма. Назыга мәхрүм ялгыз җаным билмерә назларыңа. Эй, ах, сусадым назларыңа, суга сусаган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белешер синдә. Кишин ятсам, иртән торсам, син генә
Популяр хитлар салаңғысында Ирка! Рахмет Қазан! Ирка. Бүгін келген едім. Ирка, ашықма. Менің де сеңа сюрпризім бар. Әне, бұрылалы. Ух ты! Ирка, оның қадар шатланма. Олмаз алдалы. Бұл залда болған дикте мәртәбәлі қунатының шешеклері еді. Тайный поклонник. Ух ты! Анда кірісіздер еңі. Өзімнен әкелген едім бүгін. Ерімейде қалды. Яра, бар, кір. Қотын қыз кіші ол. Шаярам әлбәтті. Давам етеміз, Малмаз. Міне, ойба, сіз Гүзел Оразованың құтлаулары турында ишеткенім бар еді ме? Әлбәтті, бір телеканалда бұл заявка бойынша құтлаулар оқи болғай. Міне, қазір бит яратмаған кішіге де анти-құтлау ясап болады. Анти-құтлау? Әйе. Мәсәлән. Исәнмесіз Татар радиосы коллектива. Сізге хат языбызының сәбәбі бүгін 26 ноябрь күні Қурай агрофирмасының иске Қурай ферма дойыры қызметтәшібіз Шикмуллин рәисіне ғұмыр бәйрәмі білән тәбрик итәсібіз келмей. Қурай агрофирмасы коллективында өз ішіне жауаплы қарамаған, тырыш түгел, навыслы болмаған қызметкерлер сілкініп ери. Арабызда көңілсіз, оқылсыз астырсын зат 1989 елдан берлі ферма дойыры болып ішлеуші Рәис әфәндіні айырым яманлауға лайық деген. Таңнан берлі қияш қалыққан мәлдән ұрлауда. Фирдания білән емсіз ғайлә үрнәгі көрсетіп, ердәмшіл болмауы, һәм кин күңілі болмауы үшін аны ауылдашлар, дұстуғанлары, біз қызметтәшлері хүрмәт етмейбіз. Күндәрегіз шатлықларсыз өтсін, бәхетләрегіз болмасын. Иң нашар тіләкләр белән Қурай агрофирмасы хезмәткәрләре. Аңлаугызча, әлбәттә, шушы заказларны Илдар кабул итәди. Әйе, менә хәзер ул сәхнәдә. Каршы алабыз. Илдар Хакимов! Көчле алгышлар. Xayrli kech Qozon. Salom! İzleme kökten bәхетің янәшәңдә. Имен тұрмыш саулық білән керек биту яшәргә. Тұрмышта була барысы да, ағы да, қарасы да. Құдай берген бәхетіңді сақлап яшә дүнияда. Тұрмышта була барысы да, Saylama kökten bәхет өзі бәхет ol. Uzun ömürlü мәхәббәт бір-біріңні сүйі ol. Тұрмышта була барысы да, ағы да, қарасы да. Құдай берген бәхетіңді сақлап яшә дүнияда. Тұрмышта була барысы да, ағы да, қарасы да. Құдай берген бәхетіңді сақлап яшә дүнияда. Бәхет бит о туған игіз, андай яшілік ізләрім. Ең зор бәхет имені көру, әдияны көзләрім. Тұрмышта була барысы да, ағы да, қарасы да. Құдай берген бәхетіңді сақлап яшә дүнияда. Тұрмышта була барысы да, ағы да, қарасы да. Құдай берген бәхетіңді сақлап яшә дүнияда. Құдай берген
dünyada Құдай берген бақытыңды сақлап yaşa dünyada Qozon saqlab yaşa Ildar Hakimov. Ildar Hakimov. Rahmat Qozon. Көрішірміз әлі бір. Өтіге көрдің бе, қызылдан болғаш, шыннан да коммунистлар партиясы көбек сөйлеша башлады. Құллар үске өрілі. Айбаз, білесің, халық сынамышыларына ышансаң, Ильдар жырласа, Güzel Urazова да болады. Һәм әлеге халық сынамышлары шыннан да рас килеп тора. Сәхнәбез түрендә Татарстанның ат казанган артисты Güzel Urazова. Сәлем, Qozon! Бейбіз достар! Ұшырағанысың біргенен бәхет бүләк итәргә ашып күңел пәрдәсен ягымлы итеп дәштең кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа син күкләренең йолдызы көннәремнең аязы назга тулып йөрәктә кушылды синең көйгә кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кеше яныма яшигәле куанып иң бәхетле бар булып мәңге китмәсен сөюеп шишмәсен кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа әйдә өздереп уйна берде Qozonda уграш бер бейми булды инде кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа кеше яныма кулыңны бир кулыма мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа Hayırlı kış kazanlılarım. Nice halleriniz canakaylarım. Evet mi? Qarab turam, kayıflar şap, әлі нешегіне 4 сағат өткен деп кіне тұрмассың сізге қараса. Бик матур тұрасыз. Ей, молодецлар да енді.
Шыннан да достар, біз дә менә шақырғаш киләбез. Һәр вакытта шушы концертларыбызны көтеп алабыз. Инде Барс Медиа компания оештырган солянкаларда катнашу безгә әлбәттә бәйрәм дуслар сезнең белән булышуга күрә. Әле генә менә 4 көн 12 үзебез дә булып киткән идек. Шуңа күрә кабат сезнең белән очрашу, үзе бер бәйрәм, әле бәйрәм дигәннән әниләр бәйрәме бит әле бүген дуслар. Шуңа күрә шушы залда утырган һәрбер әнине шушы матур бәйрәм белән котлап итәсем килә. Исәнлек, саулык телим, бәхет, шатлык. Uzun ömürlü bulğaz әниләрем, рәхмәт сезгә. Бу минем әни түгел. Шуннан да дуслар, шулай булгач, киләсе җырыбызны шушы бәйрәм уңайыннан булса да яңгырасын. Бу җырны төрле телләрдә җырлый башлаганнар икән дип ишеттем. Үзем дә рәхәтләнеп башкарам бу җырны. Һәм бүген сез миңа кушылып утырырсыз дип ышанасы килә. Кызлар, сез әзерме? Киттек үзебезнең ромашкаларыбызны искә төшереп алыйк әле. Ат кызлар! Ишетмим! Уң як! Менә шулай! Арттагылар, без монда! Ай, молодец! Рәхмәт, киттек бергә! Ромашкалар сөю шәшәгү, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет шәшәгү, кояшлы ак бәхет үләшә. Тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет шәшәгү, кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар минем шәшәгем, кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет шәшәгү, кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Шәшәгү, яқты бизәкләре болының, күргән саен искә төшерәләр, рәхәтлеген бергә булының. Ромашкалар өмет шәшәгү, кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет шәшәгү, кояшлы ак бәхет үләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажа кадәр көрәшә.
көздерімен батқан болсаң сағышқа. Қара көздеріме қара, яратамын тек сені. Бізді бақыт алда күтә, жоғалтма бәлем мені. Қара көздеріме қара, Яратамын тек сені. бізді бақыт алда күтә, жоғалтма бәлем мені. Yazları жетсе бірілене, тек біздің ішін гүлләр. Ömür boyu meni to'ymamın, aytib sing'a nozli so'zlar. Qara ko'zlarime qara, yarataman tek seni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Qara ko'zlarime qara, Яратамын тек сені. bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Яратамын тек сені. Яратамын тек сені. Яратамын тек сені. Яратамын тек сені. Солқын желлер қағылмасын, бер әлі қолыңа еркем. Dünya şunday matur güzel, aynar suyudan iken. Qara ko'zlarime qara, yarataman tek seni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Qara ko'zlarime qara, Яратамын тек сені. bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Yo'qotma bag'rim meni. Güzel Urasova. Ildar Hakimov. Yaratamiz sizni Qozon. Jonlarimizni siz saqlamiz. Mana. O'xti. Təşəkkürlər sənə. Tamaşaçı da sizni yarata, şeşekler taşıy. Mine. Turqayım, balaqayım. Rahmat olsun. Amin. Rahmat İsminiz kim? Dinemi. Oy canım şunday matur dedik. Aileneli uyunda tağın 3 bala kütü. Bunda da bala kütürüp gelgenler. Ay ay. Rahmat Qozon, shu ko'ngildan. Sizni yaratamiz. Şep olsun. Günleriniz isen sağ olsun dostlar. Kelesi uçurashlarga qadar. Sağ olun. Güzel Urasova. Ildar Hakimov. Bo'ldi. Rahmat. Ildar ayta buldu indi ayda qo'yamiz endi qo'ydik indi deydi. Saat 9'da avtobuslar yürüden to'xtaydi deb aytmoqchi bo'laydi. Biz kirisincha Almas yürüyüşüne devam edik ham maturgina vaq odamlar bilan o'rtaga chiqdik hali. Chunki Zo'r olqishlar olsinlar albatta. Chunki konsertning oxiri yaqinlashgach, bulay ishlaw zo'r savobli. Endi hurmatli tomoshabinlar, anglagansizdir, bugun sizga azirlagan matur konsertimiz oxirina yaqinlashdi. Sizga ishonammi birgina so'rov? Dostlar, aytag'iz hali bizning mana shunday motor Barsimedi deb atalgan instrumental kollektiv qalqishlaringiz. 4-5 saat bosib turdilar azizlarim. Zo'r rahmatlarimiz sizga kelganingiz uchun. Shulay konsertlarga yurig'iz. Jırlar tinglagiz, Totar radiosini tinglagiz. Bugungi konsertni olib bordilar. Totar radiosining topshiriqlar prodyuseri Almas G'ilmetdinov. Ham Totar radiosining bosh redaktori Ayvaz Sadirov. Bizga rahmat. Matur yashagiz, boy yashagiz, qo'noqlarga yurishig'iz, konsertlarga keligiz. Yaqinlashib keluvchi
әниләр, аналар көне белән сезне. Пока! Сау булыгыз! Күрдеңме? Иң сабыр тамашачылар әле дә киттерергә ашыкмый. Соңыннан гына чыгалар. Автографларны бирәбез, артка керсәгез була. 50 сум. Аларга скидка 35.